Тірілікler жейлеуді Халил һәм Роза Зейнуллинлар ферма ішін жиыштыру білән мәшғүл. Кешке сауынға қадар малларның улақларын шилтартасы бина ішін тәртіпке кетірәсі бар. Зейнуллинларның ғайләсі бұл үшкен нишік олынғансың. Тіп сәбәпләрінің бірсі билгелі туған жерге мәхәббәт дейірге керек. Дүрес мұңа қадарда олар абзар тутырып малтуар осырағаннар, құшқырт тұтқаннар. Халил Зейнуллин ғайлә фермалары түзу бойынша дәулет программасы хақында ишеткеш, бұл ішті де өзін сынап қарарға була. Чувашия Республикасынан тірліклер сатып алған. Бүгін фермерның 26 баш сауым сыйыры бар, 4-сі бұзауларға тұра, 500-ізі семіртірге қойылған. Фермер Романский нәсілі сарықларға да үстінлік бере. Бүгін дәулетке Зейнуллинлар тәулігіне 300 литр сүт тапшыра. Бір сыйырдан сауылған сүт 15 килограмм тәшкил итә. Иң мөһиме тірлікләрні яратып қарарға керек ди хуҗалар. Вакытында ашаткач, вакытында карагач, ырышмасаң, яратсаң, алар бирәләр сөтне. Яратмасаң, ырышсаң жоқ, бермейләр, тибәргә тотыналар. Сонсы да бар. Бала чактан авылны яратып үсә Халил Нәбиулла улы. Бик яшьли әтисез калган малай кичкенәдә әнисе кул астында авыл хуҗалыгы нечкәлекләренә төшенә. Авылдаш механизатор абыйларыннан техника серләренә өйрәнә. Соңрак мал табибына укый. Әлеге һөнәрләр Халил Зейнуллинга фермерлык эшен алып барырга бик тә ярап куя. Фермерның бөтенесе бухгалтерда, учетчикта, начальникта, врачта бөтенесе. Сыйыр сауышчыда бөтенесе булырга керек. Тракторисыда. Җирсез фермер була алмый. Шуңа да Халил Зейнуллин шәшүлек җирләре өчен үзләренең һәм туганнарының пай җирләрен алган. Хәзер фермерның 78 гектар мәйданда шәшү җире бар. Кул астында 3 тракторы. Иске техника булса да, карап майлап торгач гөрләп эшләп тора. Экскаваторны сүтеп ыргыттык да, касилкага, кирга әйбер керек кеш. Менә хәзер шундый хәлгә китердек. Касилка тагабыз, пешәнгә. Бу ел шәшергә Наил Шакирович рөхсәт бирде, шәштек. Аллага шөкер, яхшы гына бишеп киләләр. Әле жаңа шәштек, жаңгырга хәтләлгән идек, жаңгырда булай тишеләләр инде. Әле күптән түгел генә эшли башлаган фермерның бөтен планнары да сәгате минуты белән үк тормышка аша бара дип әйтеп булмый әлбәттә. Әмма гаиләнең эшне зур күтәренкелек белән башкаруы, аларга барлык кыенлыкларны җиңәргә һәм киләчәккә өмет белән карарга ярдәм итә. Иң мөһиме тәвәккәллек һәм билгеләнгән максатыңа ышанычлы адымнар белән атлау ди ирле хатынны Зейнуллиннар. Эшләмичә булмый бит. Үзеңнең туган авылыңнан ташлап китеп булмый бит инде. Шундый матур havası, prиродасы, жылгалары, күлләре, притом инде шушы чистасуны ичкәнгә күрә сыерларда 16 литр сөт савыла да бит инде фермер.